Күп ғасырлык бай тарихлы татар мәгарифене үсешенә хас бик кызыклы һәм бик үзенчәлекле бер күренеш бар. Ул да булса хатын-кыз мәгарифе. Әлбәттә, бүгенге көн күзлегеннән чыгып караганда, мәгарифнең хатын-кыз яисә ирләр мәгарифенә өлешләренә бүлеп каралу бик үк аңлашылып та бетми кебек. Ләкин шул заман өчен Октябрь революция кадәрге чорда дини белем системасының нәкъ менә шул рәвештә үсүе ул гадәти хәл булган һәм үз-үзен әлбәттә аклаган. Бик борынгы заманнарда ук безнең бабаларыбызның үзләренең мәгариф системасы булган. Ир балалар әлбәттә мәдрәсәдә белем алганнар. Бу мәдрәсәләрдә дөньяның иң атаклы мәгърифәт үзәкләрендә белем алган укытучылар, мөдәррисләр, муллалар белем биргән. Ә кыз балалар шулай ук белемсез калмаганнар. Аларны мулланың җәмәгате, ягъни абыстай, башкача әйткәндә остазбикә үз өенә җыеп укыткан, ягъни сабак биргән. Тарихта хәтта бик атаклы абыстайлар турында кайбер риваятлар да сакланган. Мәсәлән, һәр кемгә таныш булган Туйбикә абыстай мәдрәсәсе турындагы риваят. Әлеге риваятта сөйләнгәнчә, бу мәдрәсәдә белем алган кызлар, алар шул кадәр зирәк, шул кадәр белемле һәм гыйлемле булып чыкканнар, мәдрәсәне тәмамлаганнан соң үзләре үк остазбикәләр булып, абыстайлар булып, 66 төбәккә китеп, 66 җирдә халыкларны мәгърифәтле итүгә зур көчләрен куйганнар. Әлбәттә, балаларга, кыз балаларга дини белем бирә торган ханымнар, хатыннар башка мәдәниятләрдә, башка халыкларда да булган. Мәсәлән, Кытайдагы яки Индонезиядагы кайбер мөселман халыкларда кыз балаларга белем бирә торган шундый хатын-кызлар булган, укытучылар. Ләкин Татарстан системасы әлеге хатын-кыз укытучылардан күпкә аерылып торган. Иң беренче чиратта ул вазифаларының киңлеге һәм гомумән бу күренешнең улпатлыгы, зурлыгы белән аерылып торган. Тикмәгә генә бүгенге тикшерүчеләр абыстайларның укыту системасын абыстай феномен дип атамыйлар. Кемнәр соң алар абыстайлар? Һәм без аларны ничек күз алдына китерәбез? Әлбәттә, безнең өчен абыстай ул үз өенә кыз балаларны җыеп, аларга сабак бирүче, күп очракта өлкәнрәк яшьтәге ханым, апа. Әлбәттә, абыстайның иң беренче вазифасы ул кыз балаларга сабак бирү, кыз балаларга дин гыйлемен өйрәтү, намаз укырга өйрәтү, Коръән өйрәтү һәм әлбәттә дини тәрбия бирү булган. Моннан тыш, абыстайлар кыз балаларга әхлак тәрбиясен бирүгә һәм әлбәттә күпмедер рәвештә хезмәт тәрбиясе бирүгә, ягъни көндәлек кирәк тормышта кирәк булган көндәлек хезмәтләргә өйрәтүгә дә зур әһәмият биргәннәр. Абыстай ул мулла хатыны, мулла җәмәгате генә түгел, ә гыйлемле дини яктан бик зур белемнәргә ия булган ханым да булган. Шуңа күрә мәхәллә халкы, бигрәк тә аның хатын-кыз яртысы нинди генә мәшәкать, нинди генә борчу һәм нинди генә сораулар булса да, әлбәттә инде абыстайга мөрәҗәгать иткән. Бу мәсьәләләр дин өлкәсендә булсын, гаилә мөнәсәбәтләренә карасын, бала тәрбиясе буенча булсын, һәм әлбәттә инде сәламәтлеккә караган булган. Бу сорауларның барысына да абыстай бик төгәл итеп һәм бик дөрес итеп җавап бирергә тырышкан. Моннан тыш, абыстай ул мәхәллә халкы хатын-кызының үзенә күрә бер дини лидеры, әйдәманы, ягъни җитәкчесе дә булган. Җомга көннәрдә яки гает вакытларында ир-атлар мәчетләргә барып намаз укыганнар. Ә хатын-кызлар әлбәттә инде шулай ук бу намазны укырга теләгәннәр һәм абыстай йортына, мулла йортына юл алганнар. Абыстай белән берлектә гает намазларын, җомга намазларын укып, соңыннан вәгазьләр сөйләп, абыстай аларга вәгазьләр сөйләп, алар бергәләп чәй эчеп, менә шулай итеп бу бәйрәмнәрне уздыра торган булганнар. Татар халкының бу матур традициясе әле совет чорына кадәр килеп җиткән һәм совет чорында да сакланып калган. Бер кызыклы мисал китереп үтәсем килә. Яңа Исмәил авылы, ул бүгенге көндә Киров өлкәсендәге татар авылы. Шушы авылның мулласы Мөхәммәдзия Бәхтияров 1902 елда бу авылга мулла итеп билгеләнә. Һәм 70 ел дәвамында шушы авылда совет чоры вакытында да муллалык итә. Аның җәмәгате хатыны Фатыйма абыстай шулай ук иренең төп киңәшчесе һәм ярдәмче була. Һәм җомга көннәрендә шушы авыл ханымнарының сөйләү буенча, җомга көннәрендә авыл хатыннары һәрберсе үзенең хәленнән килгәнчә садака алып, ул инде берничә күкәй, бераз гына он яисә ипи булган, шуны алып абыстай өенә юнәлгәннәр һәм бергәләп намаз укып, бергәләп вәгазь тыңлап, тәмле итеп чәйләр эчеп утырып үзләренең садакаларын бирә торган булганнар.
Абыстайлар, татар абыстайлары турында әлбәттә мәгълүматлар бик күп сакланмаган. Ләкин шулай да 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башы татар мәгърифәтчеләренең кайбер китапларында абыстайлар белән бәйләнешле кайбер бик матур хатирәләр сакланган. Мәсәлән, Фәхрелбанат Сөләймания, күренекле педагог һәм мәгърифәтче, үзенең Мәгалимәтел Банат дип аталган балалар өчен язган китабында, дәреслегендә үзенең әби, бабасы Бәрәңге авылында, бу авыл бүгенге көндә Мария Эл Республикасына карый, яшәгән шушы авылның мулласы һәм абыстайы турында үзенең истәлекләрен язып калдыра. Игътибарыгызга әлеге китаптан бер кичкенә генә өзек тәкъдим итәсем килә. Бабам таңнан күп әүвәл торып, әбиемнең кичтән мичкә йып калдырган утынына утын кабзыр. Әбием дә һәр икесе тәһарәт алып, тәһәҗҗүд намазларын укыгач, озак Коръән укып утырырлар. Сабак балалар килә башлагач, бабам да билен буып тышка чыгар да, сабакка килгән кызларга капка ачкач, үзе телекләрне карарга китер. Әбием түбән өйгә кызлар укытырга төшәр иде. Түбән өйнең миченә ягып җибәргәннән соң, 100дән артык кызга 4-5 җирдә борынгы шәмлек дигән нәрсәдә чыра яндырып сабак укыта иде. Шул кадәр мәшәкать илә чыраны алыштыра укытып, шуның арасында самавыр кую, күмер алу, морҗа ябу эшләре илә шөгыльләнеп тала иде. Әбием заманында Бәрәңге карьясендә бер язу танымаган кыз булмый торган иде. Әбием менгәнгә кадәр бабам да терлекләрен карап кереп, икенче көнне сабак укытканда яндырыр өчен көлтә чыра телеп хәзерләп, аларны мич исләренә кибәргә куйгач, иртә намазга мәчеткә китер. Әбием дә кызларын озатып югары өйгә менәр дә, намаз, зикер, тәсбих илә шөгыльләнгәннән соң, чыгып сыерларын савыр. Бабам кайтуына берәр тәмле нәрсә пешереп, каймак илә чәй хәзерләп куяр. Чәйләр эчкәч, бабам мәдрәсәгә китер иде. Әбием исә үзенең тегү-чигү кебек эшләрен эшләргә керешер иде. Бабамның мәдрәсәдән кайтуына аш пешерер, килгән хатыннарга вәгазь сөйләр, чәй эчерер, йортта ни кадәр аңа тиешле эшләр бар исә, һәммәсен дә эшләр иде. Менә шушы кичкенә генә өзектә инде без татар авылында яшәгән мулла һәм абыстайның тормыш көн күреше һәм күпмедер дәрәҗәдә кызлар укытуга караган мәгълүматларны алабыз. Әлбәттә, абыстайлар арасында да төрлесе булган. Кеше факторы дигән әйбер бар ул. Үз эшенә бик үк йөрәк белән, күңел белән якын килмәгән, салкын караган, кыз балалар укытуга салкын караган абыстайлар да булган. Алар турында 20 гасыр башы вакытлы матбугатында кайбер материаллар очрый. Ләкин бу айрым очраклар гына. Тулайым алганда, абыстай системасы, абыстайлар мәктәбе ул зур мәктәп булган. Һәм ул гомумән татар мәгарифенең генә түгел, милләтнең, татар милләтенең яшәешенә һәм аның сакланып калуына да зур өлеш керткән факторларның берсе дип әйтергә мөмкин. Тикмәгә генә 19 гасыр ахырында җәдид мәктәпләре барлыкка килә башлаганнан соң, ул мәктәпләрне оештыруга, аларда укытырга алынган кешеләрнең күпчелеге иң беренче чиратта җәдид муллаларның хатыннары, абыстайлар булган. Мәсәлән, Казан шәһәрендә Мөхәммәдия мәдрәсәсенең җитәкчесе Галимҗан Баруллинның хатыны Махруй абыстай 1890 елда кызлар өчен мәктәп ачып җибәрә. Мондый мисаллар берәү генә түгел, алар бик күп, алар йөзләрчә.